Һәммәгез эфирда интервью тапшыру студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты Юнир Котлыгужин. Юнир Гальменович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Юнир Гальменович, билдәле сәбәпләр аркаһында пандемия югын тотып әйтәйек, илдә, республикаларына түгел, илдә лә битлек тәртибе индерелде. Был тәртипкә нисек карайһығыз? Ни өчен мөһим? Без моны 2020 елда был авыру менән осрашып, бик хәвефле авыру икәнлегенә моны күз җиткәч тә мәкерле авыру икәнен аңланык бит инде. Без моны яз көне март адагында, апрель башында уйлаган идек, ул грипп эпидемияһы магарак кына тиз генә үтер дә котылырбыз дип уйлагайнык. Уллар гына авырый дип уйлай торгайнык бит инде. Хәзер урта яшьтәгеләрдә еш кына авырый, хатта моны кызганыч хәл балалар да мәктәпләрдәге укыган укучылар да сирләй. Шуның өчен был вирустың моны диапазоны дип әйтергә кирәк инде, ул баланан башлап олы яшьтәгеләрне яулап алды бит инде. Шуның өчен мин яшьмен, мин һаумын, мин спорт белән заниматься итәм дип кенә котылып булмай. Шуның өчен әйтелгән тәкъдимнәрне мотлак үтәргә кирәк дип уйлыйм. Моны республика башлыгының указларын ул бит инде буштан бушка гына язылмай. Улар медицина хезмәткәрләре тәкъдиме буенча ул указлар барлыкка килә. Шуның өчен штраф танда куркырга ярамый. Штраф өчен генә, штраф түләмәс өчен генә битлектәр киергә ярамый. Үзебезне хакларга кирәк. Тугандарыбызны, балаларыбызны, олы яшьтәге ата-әсәләребезне моны ошо авыруга дусар итмәйек. Шуның өчен бергәләп аңлап эш иткәндә был пандемияны без үтәргә тиешбез. Көнүзәк темаларга күскәндә, Юнир Гальменович тиҙән ауыл хужалыгы көне билдәренә был тема һеҙгә айырыуса яҡын. Һәм бына ошоға бәйле депутаттар ауыл хужалығына бәйле бүгін ниндәй канундар тикшерә, белгестәрҙе ауылдарға йәлеп итер өсөн, ауылда йәшәүселәрҙең көн итмешен яҡшыртыу өсөн ниндәй канундар өйрәнә? Дәүләт йыйылышы кимәлендә лә, республика хөкүмәте лә моны ауылға яш белгечләрне ебәрү буенча, шулай ук медиктарны, укытучыларны һәм моны бигрәк тә һуңгы моментта инде әйтәйек, спортты үстерү өчен уларны ла моны материал, мораль яктан стимуллаштыру бик яхшы алымдар һәм ысул булып тора инде. Был ысынлап та яхшы файда. Но икенче яктан моны авыл хужалыгында яшәгән иптәшләргә мөрәҗәгать итәм инде. Ошо ердә без тууганбыз, үскәнбез. Ошо ердең хужаһы булып, улар ошо ердә эшкәртеп, үзебезне эш менән һәм әйтәйек, материаль яктан тәэмин итү өчен тырышырга кирәк. Беренчедән матур итеп игендәр үстерергә кирәк, башка культураларда үстерергә кирәк, мал-товар тотырга кирәк. Моны минең дә 2000 елларның башында үземнең политик яктан теге актив булганлыктан эшсез дә турып калган саклар булды. Бакса үстереп, мал үстереп, тормышты, үзебезнең гаилә тормышын әйтәйек, тоткарлауга бирешмәенчә үстерү ягында тырышып эшләһәң, эшләргә була. Әзрәк юкларга, күбрәк эшләргә, саф һавала йөрөһәң, ул коронавируста урап үтә. Тағы ла мөһим темалардан береһе ул суррогат алкоголь менән көрәш. Беләбезсә, республика закондарына ярашлы бүген һәр авыл биләмәһе үҙен айыҡ ауыл биләмәһе дип иғлан итә ала. Тағы ниндәй тәҡдимдәр ҡарала? Был суррогат алкогольгә көрәште туҡтатырға ярамай, ул беҙҙең тормошыбыҙға ныҡ насар тәьҫир итә. Беренсенән, ғаиләләр тарҡала, шул эсеү арҡаһында
ауру балалар туа, производствоға кире йогынты яһай битинде. Шуның өчен монда һәрбер кеше республикада яшәгән кеше ул аны аң менән дөрес аңлап көрәште дәвам итәргә кирәк. Һәркем үзеннән башларга тиеш. Әйе, моны олы кешеләр үзебезнең балаларга, yeğenләргә, yeğenсәрдәргә уларга тәртипле булып күрһәтергә кирәк, аларга аңлатырга кирәк. Ул бит бер көн менән генә ошлай итеп кистең дә, ул bütün alkoholizmda yengden түгел. Аны мәктәптә лә, гаиләлә лә, хөкүмәт кимәлендә лә аңлату эше алып барһаң, кайһы бер кешеләр өчен ул файдалы дип исәпләйм. Ноябрьдә истәлекле дата билгеләбез, Халыклар бердәмлеге көне. Ул безнең республика өчен дә мөһим дата, чөнки бездә берәүбезсә 160-тан ашыл милләт вәкилләре яшәй һәм достату яшәй. Бына бу яһәттән сара ничек билгеләнергә тиеш? Ул бердәмлек, халыклар дуслыгы, ул безнең Россия Федерацияның Коммунистлар партиясына бик якын тема. Без моны республика кимәлендә без аны шул Совет власы заманынан ошо политиканы дәвам итәбез һәм итәсәкбез дә. 4 ноябрь байрамын bütün Россия кимәлендә бердәмлек көне дип тәкъдим итүләре аның зыяны юк. Шуның өчен бу байрамды кемдән күңеленә охшай байрам итәргә кирәк инде. Без моны Коммунистлар партиясының җитәкчесе буларак республикала мин үзебезнең халыкка мөрәҗәгать итәм инде. 7 ноябрь безгә бигрәк тә якын, матур митинглары менән, яхшы эш күрсәткечләре менән, социаль льготалары менән безнең истәлектә калды. Моны ошо льготаларды кире кайтару буенча, тергәҙеү буенча эште алып барырга кирәк. Без 7 ноябрь көнде моны шул коронавирус аркаһында зур саралар үткәрелә республикала. Зур саралар үткәреп булмай, һәм шулай да без Ленин памятнигына сәскәләр һалып, искә алып, Владимир Ильич Ленин, Иосиф Виссарионович Сталиндың портреттары менән без был байрамды ла искә алып үтәбез. Әйткәндә, ошо көндәрдә комсомол көне лә билдәләнде. Әйе, моны кичә генә 29 октябрьдә Ленин комсомолы көнен билдәләп үттек. Ул Россия күләмендә 102-нче яшьлеген билдәләнек. Безнең республика өчен бигрәк тә әйтәйек, бер буват билдәһе булды бит инде. 15-нче 22-нче октябрь көндәре 100 ел элек Стәрлетамак калаһында комсомолдың беренче съезы булып, без моны шуны искә алып үттек. Һәм үзебезнең партия һәм комсомол яшьләре менән кичә Александр Матросовтың һәйкәленә һәм Зоя Космодемьянскаяның бюстына сәскәләр һалып, үзебезгә искә алып, моны сынлап та был комсомолдың ул безнең җәмгыятькә ыңгай йогынтыһы бик зур булды һәм без моны ошо политиканы үзебезнең республика яшьләренә җиткәргә тырышабыз. Зоя Космодемьянскаяның бюстына сәскәләр һалдык дигән белүемсә, ул Өфеләгә яңа скверда урнаштырылган. Менә шундый Өфеләгә үзгәрешләргә һеҙҙең ҡарашығыҙ нисек? Мин был үзгәрештәргә ыңғай ҡарайым. Ысынлап та моны республикабыҙҙың хөкүмәте һәм Өфө ҡалаһының хакимияты менән ҙур гына парктарға, скверларға бик яҡшы капиталь ремонт үткәрелә. Еңеү паркында бик матур гына киң күләмдә эш алып барыла. Зоя Космодемьянскаяның скверын быйыл менә 22 июньдә ҡала хакимияты асты бит инде. Мин уларға ҙур рәхмәт әйтәм. Был безнең тарихыбыҙ, ул безнең әлеге Өфө ҡалаһындағы йәшәгән кешеләр өсөн, ҡунаҡтар өсөн, йәштәр өсөн дә, йәштәр өсөн бигерәк тә ял итеү урыны һәм иҫкә
алу урыны. Мына без кичә сәскәләр алганда үтеп барган кешеләр дә игътибар итеп, килеп карап, маладислар дип мактап китәләр. Өфө калаһындагы үзгәрешләр темаһы турында һөйләшкәндә, республика өчен күңелһеҙ хәлдәрне искә төшерергә кирәктер. Зур югалту кисердек. Рәфәт Мустафин арабыздан китте, һәм һезнең коллегагыз да Әмир Ишемгулов та шулай ук якты дөньяма хушлашты. Ошо яһәттән бәлки әйтер һүзләрегез дә бардыр. Ошо мәкерле сир ул кешегә нисә яшьтә икәнлеген дә карамай, хатын-кыз, ир, ат тип тә карамай, ул чиновникмы или ябай кешеме, шуга ул ысынлап та мәкерле авыру. Безнең якташыбыз, коллегабыз, депутат эше буенча бүген Әмир Ишемгулов менән әле менә хушлашып килдем. Әле уга 60 кына яшь, әле яшәргә шундый матур гына итеп кортсулык эше буенча эш алып барды бит инде. Ул безнең республика ил кимәлендә генә түгел, бөтен дөнья кимәленә сыгарды бит инде. Һәм шулай ук теге Бөрьян корты дигән порода өстендә бик нык эшләнә. Мин уйлайм, аның эшләгән эшләре безнең истә һәм үҙелә шулай ук истә калыр дип уйлайм. Шулай ук менә кала хакимияте башлыгы Өлфәт Мустафин да дөнья куйды бит инде. Иртәгә шулай ук аның белән хушлашабыз. Авыр тупраклары еңел булһын. Был насар авыру безнең урап үтһен дип уйлайм инде. Һәм мөмкин тиклем үзебезне хакларга кирәк. Үзебезне хакларга кирәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты Юнир Котлыгужин менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.